Сәлем дуслар, мен халыкара класслы спорт усасы Шарафиева Адилей һәм без бүген бергәләшеп Тиззарядка ясаячакбыз. ШАЯН ТВга тизрәк кушылыгыз, бергә күңеллерәк булачак. Башта ян якка тартылабыз да аска сузылабыз һәм шулай ук икенче якка эшлибез. Хәзер аякларның мускулларын җылытыр өчен авыр һәм файдалы күнегү ясыйбыз. Минем арттан кабатлагыз. Хәзер тигезлекне сакларга өйрәнәбез. Дуслар, бу күнегүләрдән соң аяк бик тиз ара һәм икенче көнгә авыртырга да мөмкин. Ләкин борчылмагыз, димәк сез барысын да дөрес эшләгәнсез. Малайлар, кызлар, спортны яратыгыз һәм бергә тиз зарядка эшләгез. Хәзер әйдәгез ШАЯН ТВ карарга.